Boğalar boqçasına da mektepke de beyram şorası bulsunmu, jıyılışlarmı kubüsünçe eniler yürü bu şorada da köpçülükni eniler teşkil etti. Koordinatorlar eti enilerini birden devlet imtihanı topşuru tertibi bile tanıştırdı. Bu aksiyanın maksatı otanalarını yeginin prosedurası bilen tanıştırу. Otanalar üzeri balalar ornunda koyup qarasın üçün. Onlar bugün metalarramka oşada otip qaradılar. Auditoriyada da oturup qaradılar balalar ornunda. Haminde qarılar nişek auditoriyalarda, PP'da video наблюдение барганын. Ашык ишекләр көне үткәрәбез. Имтихан бирү пунктының эшчәнлеге белән таныштыру өчен моны инде без менә 2нче ел рәттән кабатлыйбыз. Бу әлбәттә безнең укучыларыбыз өчен дә, әтиәниләр өчен дә күп сорауларга җавап табырга, үзләрендә булган ниндидер уйларны ачыклар өчен бик уңай һәм уңай тәэсир ясый торган чара дип әйтәсе килә. Сынауга келгендәге кебек әтиәниләр металл эзләүче кыса аша уздылар. Мәктәп партлары артында утырып, биремнәр контроль үлчәү материаллары белән таныштылар. Аларны ким дип йөртәләр? Кимнар һәр бала өчен индивидуаль биремнәр җыелмасын тәшкил итә. Без әтиәниләрне һәм укучыларны алдан аңлатырга тырышабыз, ничек экзаменнар үтәчәк, нәрсә белән очрашачаклар, нәрсә күрәчәкләр. Без аларга аңлатабыз экзаменның барышын, экзамен ничек башлана, анда нинди техника кулланыла. Ничек барачак, ничек төгәлләнә, ничек барачак. Üçüncü balam уже егибиргә әзерләнә. Бик авыр, конечно. Дөньялар да авыр бит инде. Үзебез дә бик куркабыз. Алар инде әзерләнәләр, укытучылар да әзерли. Рәхмәт аларга. Менә бүген җыелышта шул ничек итеп экзамен бирү турында сөйләшәбез инде. Балалар белән әтиәниләр җыелдык. Учусь в 11 классе, сдаю литературу и общество знания. Планирую поступать в Казань, в Казанский федеральный университет на коммуникационный дизайн, специальность. Очень переживаю, волнуюсь, но сегодня нам провели такую экскурсию вступительную, немножко развеяли наши мифы, сомнения. Әтиәниләрне мәктәп тормышына якынайту максатыннан гына түгел, укыту эшләре системасы, статистик мәгълүматлар белән таныштыру уңаеннан да мондый чаралар үткәрү ике як өчен дә файдалы булып тора. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.